Это мой прапрадедушка Захаров Иван Семенович. От Москвы до Праги прошел. У него было очень много ранений. И даже на одной битве его чуть не убили. Спасла его лошадь. Babasının babası turundagı bu истәлекләрне Варвара ылылардан ишетеп белә. Сугыш ветераны батырлыгы онытылмасын өчен әти-әнисе дә бабасыра тырыша икән. Үлемсез полк акциясы үзедә шул буыннар чылбыры өзелмәсен дигән максатны күздә тота бит. Шуңа да бүген тигез рәтләрдә исәннәр белән халак булганнар бергә. Нурлатта без икенче каватчыгабыз. Бессмертный полкка. Быел инде үзем генә түгел, гаилә белән минем хатыным, аның ике бабайы сугышта булганнар. Берсе сугышта халак булган, берсе кайткач үлгән инде сугыштан соң. Минем ике бабай сугышта булдылар. Берсе Мәскәү астында халак булган 42 елны Калугада күмелгән. Икенче кайткач 88 елны үлде. Күрәбез менә беркем кимдә шакырмый, айрым кимдер монда приглашение бирмәс, үзес күрәсен меңнәгән халык җыела. Бөтенсе кичен көйлдән менә шул бессмертный полкта баралар. Самаринкин һәм Совет урамнары кисешендә башланган үлемсез полк хәрәкәте мәңгелек ут янындагы һәйкәлгә агылды. Әби бабайларын искә алырга килгән кешеләр эшелонына һәр тыкрыкта башкалары истәлә торды. Я вышла сегодня с моим дедом Газизом Сибгатом Газизовичем. Мне движет гордость, радость, победа, что они воевали и дали нам такую хорошую жизнь. Үлемсез полк азат итүче солдат һәйкәле янында туктады. Биредә сугыш батырлары һәм аларның оныклары данлыклы Катюша җырын башкарып, быелгы акциягә нокта куйды. Үлемсез полк рәтләренә быел 7 меңнән артык нурлатлы басты.